Мен аны телевизордан ишиттим, артуны. Артуга ис китерлик әйбер юк индиркем хәзер. Һәр көнне бөтен нәрсә арта. Түбән Камада гомери төшче Рәхимә Газизова торак коммуналь хезмәтләр өчен килгән квитанцияларны чагыштырып утыра. 2 ел эчендә бәя 2000 сум тирәсе арткан. Җәй көне ярар әз түлибез инде без. Менә кышка җиткәч инде да әйтеп булмый торган хәлләр. Күп түләргә туры килә. 1 июльдән Түбән Камада түләүләр 9% артты. Шәһәрдәге су челтәрләрен, канализация трубаларын алыштырырга кирәк. Бәя кыйммәтләнү шуның белән дә бәйле. Гомумән алганда Татарстан буенча торак коммуналь хезмәтләргә бәя 6,12% артты. Татарстанның төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, республикада җылылык һәм су трубалары 30%-тан артыгы сафтан чыккан. Башкалада бу күрсәткеч 70%-тан артык. Менә хәзерге вакытта Казанның Волгоград урамында йортларга җылылык килә торган трубаларны яңаларына алыштыралар. Буларның барысы ичендә акча кирәк. Ашаган белми тураган диләрләр, ләкин буларның һәммәсе дә түләүләрдә чагылыш таба. Узган җылылык сезонында республикада 3000-гә якын авария булган. Татарстанда 9000 шақрымлык трубаларны алыштырырга кирәк диләр. Казанда алар аеруча тузган. Значительная часть трубопроводов была проложена в 50-70-х годах. Трубаларның күп өлеше узган гасырның 50-70 елларында сузылган. Канализация коллекторлары да начар хәлдә, авариялар ел саен арта гына бара. Торак коммуналь тармактагы чыгымнар артканга күрә республикада тарифларны күтәргәннәр. Бәяләр төрле җирдә төрлечә. Иң зур күрсәткеч Казанда, түләүләр 13%-ка арткан. Изменения с 1 июля. 1 июльдән тарифларның артуы нигездә инвестиция программасы белән бәйле, ягъни су һәм канализация турбаларын яңартуга акчаны халык та бирә. Су һәм канализация хезмәте өчен артыграк түләп. Өстәмә түләүләр квитанциядә аерым графа итеп күрсәтелмәячәк. 6,2 у нас средний, мы все прекрасно понимаем, выше, чем 6,2% ул уртача исәпләнгән сан. Башка төбәкләр белән чагыштырганда югарырак. Түләүләрнең гомуми суммасы буенча без ил күләмендә башкалардан әллә ни аерылмыйбыз. Эш шунда ки узган елларда торак коммуналь хезмәтләргә бәя кискен артмады. 1 июльдән бәя кыйммәтләнүгә карата халыкның фикере төрле. Хикмәт ничек алып әйткән, шулай була. Барыбер бер кашан булса да була бит инде ул. Алыштырырга кирәк. Авариялар әзрәк булыр. Түләргә мин үзем риза, допустим, за это. Татарстанда социаль ярдәм чаралары да гамәлдә. Кайбер кешеләргә субсидияләр каралган. Мисал өчен, әгәр гаилә гомуми керемнең 20%-тан артыгын торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләргә тота икән, андыйларга субсидия каралган. Гарызларны электрон төстә дәүләт хезмәтләре порталы аша юлларга мөмкин. Право на получение субсидий. Субсидия автомат рәвештә исәпләнә. Безгә халык мөрәҗәгатьләренең 60% электрон рәвештә килә. Мин татарстанлыларга электрон дәүләт хезмәтләреннән файдаланырга киңәш итәм. Рекомендую татарстанцам пользоваться именно этой формой услуги. Республика халкы кыйммәтләнгән квитанцияләрен август аенда алачак. Аңлашылмаучанлыклар була икән, республиканың тарифлар буенча комитетына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Исегезгә төшәбез, коммуналь челтәрләрнең шактый тузуы турында Рөстәм Миннеханов күптән түгел узган дәүләт советы утырышында Владимир Путинга җиткергән иде. Аларны яңарту буенча махсус ил күләм программа булдыру тәкъдим ителгән. Хәзер бу мәсьәләне белгечләр өйрәнә. Түбән Кама телевидениесен берлектә Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.